Selam. Biz bugün qarayacağız Astrakhan turunda. Astrakhan xonligi, Astrakhan tatarlari turunda. Kimlar anda yaşagan? Nugaylar, Astrakhanlar, Qozoqlarmı? Чынлапта хәзер әйтәсем килә ул әйбергә. Ул менә шул Astrakhan xonligi халыгы булган. Ул Нугайлармы, татарлармы? Qozoqlarmı ул берлерәк шикелле халык булган, чөнки без барыбыз да аңлыйбыз, Алтын Урдада үз тел булган. Мин YouTube'та Astrakhan ханлыгы турында бер нәрсә дә тапмадым, алар турында видеолар. Шуңа күрә мин үзем сезне өйрәтеп карыйм. Менә без Казан татарлары булсак, анда Astrakhan татарлары яшәгән. Шулай ук теге. Бездә бит инде булгарлар, без Кыпчаклар, без Ногайлар, без һәм барысыбыз без ул Казан татарлары. Әле бик күп тан халыклар кушылып килгән. Astrakhan ханлыгы белән шулай ук. Astrakhan татарлары, мусульман татарлары 80 мең кеше Astrakhan ягында. Алтын Урда бетүеннән соң үзенең Astrakhan ханлыгын ясаганнар. Astrakhan татарлары анда яшәгәннәр һәм аларга бик якын халык Ногайлар да яшәгәннәр. Алар белән. Ләкин Ногайларның үзләренең дә ханлыклары булганнар. Без аны беләбез. Юсуп ханны, бәлки сез беләсездер, качан Казан ханлыгы биткән. Юсуп балалары белән бер-берсенең сугыш булган. Аннан Юсупның бер баласы, ул Сөембикәнең энекәше, ул Казан ханлыгы өчен сугышкан әле. Теге арча якларында сугыш булганда, Сөембикә үзе дә Ногай ягыннан килгән. Шуңа күрә Казан татарлары һәм Ногайлар бик якындаш булганнар. Тагын аларны йөрткәннәр Агризжан татарлары. Агризжан. Монда Astrakhan татарлары белән бик якындаш хинди халыклар булганнар дип язылган, чөнки сатып бер-берсе белән вакытта монда хиндиләр дә калганнар, Astrakhan татарларына кияүгә чыкканнар. Менә ниндидер суп культура чыккан ахрысы. Агжир дигән мусульманнар Хиндистаннан сатучылар булганнар инде. जहां पर अगरचे मुसलमान Шуңа күрә ничектер хинди телдә менә монда кинода бар. में आबाद है मगर ये खित्ता इस्लामी फन तामीर मैदान Бәлки алар шуның турында сөйлиләрдер, без менә алар белән бер-беребезгә бер нәрсә сатып, без дә алар белән халыкара яшәп, шулай бер-беребез белән яшәдек. एक वक्त था जब Анда калмыклар да күп булганнар Astrakhan җирендә, шуңа күрә Шаган нәзәрәк калмыкларга да. Ләкин бу күбрәк бу видео күрсәтәйин хәзер. काबिल जिक्र है इसी तरह का दीगर इस्लामी स्ट्रक्चर काजान शहर में मिलता है वस्ती एशियाई मुस्लिम रियासतों से लेकर Менә Astrakhan татарлары 60 мең каядыр 60 мең кеше булган дип язылган. Мин уйлыйм чынлапталар күбрәк булганнар, бәлки бер 200 мең шул вакытларда. Astrakhan татарлары гына Ногайларсыз. Ногайлары әле бер 500 мең 400 мең кеше булган алар шул вакытларда. Шуңа күрә ул миллионга кадәр кеше булган инде ул ырдалар янында теге Зур Урда, Ак Урда, шул җирләрдә Ногайлар яшәгән җирләрдә Ногай ханлыклар янында алар Ногайлар бик әйбәт сугышканнар, алар күбесе менә шул чын барлык атта сугышлары. Astrakhan империясы булган әле ниндидер калмыклар белән бергә дип язылган. Кушылган диалект дип язылган. Чак авыз алар безнең Казан диалекты белән бергә кушылышканнар икән. 20 гасырда әле Astrakhan татар культураның булган азат халык, Ирек, Илшах, Тартыш, Идел исемендәге дә булган. Азат ханым да булган, Магариф, күрәсез Astrakhanda татарлар булганнар. Менә бик кешеләр үзенең каганаты турында сөйләшегәндә әзрәк, күбрәк 1466 елда булган, 1556да биткән. Без инде аңлыйбыз нишләп ул биткән. 1552дә Казанны алалар. Ничектер балалар инде аны бик күп кешене битерәләр анда. Бар кем Кыпчактан зуррак, бар кешесен битерәләр. Бер балалар гына кала. Менә шуннан килеп җитә ул шул сүз. Astrakhan ханы курыккан инде шуннан. Чөнки бит инде алар московитларның бер сулышышының язылган. Ничек алар агачка бәйләп татарларны Идел буенча төшергәннәр. Astrakhan ханлыгы курксын өчен. Моңа кадәр монда булган язылган биек булган. Аннан соң хазарлар яшәгәннәр монда. Монголлар килгәч, монда Алтын Урда булган инде. Анысын без аңлыйбыз. Алтын Урда биткәч, монда булып чыга Astrakhan ханлыгы. Күбесе алар Astrakhan татарлары һәм Ногайлары. Без аны беләбез инде. Feudal ranks, аңлыйсыз инде. Feudal ранглары. Иң бик ул хан булган. Аннан соң султаннар, беклар һәм мурзалар. Бу татарларның
шундай татар штатларның үз менә шундай исем икән, мурза. Европада дип әйтсәк, кем ул мурза? Ул маркизлар, бик ханга якын кешеләр. Нәкъ хан шикелле ниндидер аларның үзенең җирләре дә була ала, алар гаскәр дә җыялар, аларның бай кеше була. Франк исемле бер кеше язган алар турында. Хаджи Тархан исемле булган аларның башкаласы. Касыйм беренче ясаган Астрахан ханлыгын. Менә әле рәсемнәр, Астрахан татарлары, менә шулай булган ул. Астрахан татарлары флаглары. Амбариго Кантани килгән икән әле, дипломат. Иранга барганда ул Астрахан ханына килгән ахрысы. Монда бер кызык әйбер бар. 1480 елга кадәр Ахмед ән Ибах хан аларга теләгән әскәрләре белән. Ул Себер ханлыгының ханы. Ныгайлар аларга ямгуручыларны куйганнар ахрысы. Ул башта вассалыкка килгән ахрысы Мәскәүгә, ләкин анарсын кире күчте ныгайларга һәм кырымнар өчен, ләкин алар каршы 30 мең кеше чыгарганнар. Аннан соң аларны алганнар да инде 1556 елда. Атаманнар әле теләгәннәр икән, Астраханны кире аларга бик күңелсез алмаганнары икәнлеге. Язганнар менә монда кыл базары булып, шуңа күрә аларны бетерергә кирәк булганнар. Минем әйтәсем килә, менә бу кыллык турында, кыллык базарлары татарларда да, Казан татарларында да, Астрахан татарларында да булган дип язалар. Ул булгандыр. Кешеләрне чынлап та алып киткәннәр икенче илләрдән, сатканнар, ләкин бер сүз московитларда ул күбрәк тә булган. Алар үзләрен сатканнар, алар шундый хәерче булганнар, аларның акчалары да булмаганнар. Алар балаларын сатып утырганнар. Аларга 18 алар зурайганчы кадәр. Ни күпме телиләр, шундый кадәр саталар. Я 4 тапкырма саталармы аларны, я ничәдер тапкыр зурайганчымы сата алганнар. Үзләренең балаларын аңлыйсыз, әйме? Һәм менә бу әйбер без кыллыкларны бетерү, шуңа күрә без аларны алабыз, бу дөрес түгел. Википедиядә язылганны, чөнки Википедияны без беләбез кемнәр яза. Кем тели яза. Һәм аларның бернинди әдәби яктында ул берничек тә теленми. Барысына ышанырга кирәкми. Сезнең белән мин булдым. Каналыма язылыгыз, лайклар куйыгыз, донатлар. Минем язмалыкта сез донатлар җибәрә аласыз. Ни күпме акча булса да барысы әйбәт. Рәхмәт караган өчен. Сау булыгыз.